Казан шәһәрендә 2014 елның 15-17 май көннәрендә 2-нче Бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы зур бәйрәм булып узды. Форумга Татарстаннан, Россия Федерациясе төбәкләреннән, чит илләрдән дә үз милләте, теле, мәдәнияте өчен кайгыртып яшәүче татар кызлары, апалары, акъабиләре җыелган иде. Барлыгы 500-гә якын кеше. Самара өлкәсеннән региональ дуслык иҗади иҗтимагый оешмасы әгъзалары Әлфия Тәүфыйк кызы Никифорова, Рәзия Гыйбадуллина, Разия Аюпова, Гөлфия Кәримова, өлкә туган тел татар җәмгыяте әгъзалары Альбина Мәхмүтова, Фәния Гыйләҗева, Рима Нуруддинова, Похсим районыннан туган тел татар җәмгыяте әгъзалары Кәүсәр Шәйхетдинова һәм Кәүсәр Латыйпова шулар арасында булып кайтты. Форумның оештыручылары Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм конгресс каршына эшләп килүче Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы. Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы 1990 елда барлыкка килә. Бүгенге көндә аның яңа сайланган җитәкчесе Кадрия Идрисова булган бүлекчәләрнең эшен торгызу, ныгыту, яңарту, яңа бүлекчәләр ачу белән шөгыльләнә. Бу чарада бик күп эшләр эшләнгән дә инде. Хәзерге Татарстан районнарында 43, шәһәрләрендә 6, Россия Федерация төбәкләрендә 56, чит илләрдә 8 Аккалфак бүлекчәләре эшли. Кайсы өлкә, кайсы ил вәкиле белән генә сөйләшсәң дә, барысында бер теләкләре генә. Телебез, динебез, милләтебез югалмасын иде. Үзебезнең милли киемнәребезне киеп горурланып йөри алсак иде. Балаларыбыз, оныкларыбыз татар булуларыбыз белән горурланып яшәсәләр иде, диләр алар. Форум программасы буенча дөньяның төрле почмакларыннан җыелган хатын-кызларыбызга пленар утырышта докладлар тыңлау, фикер алышу мөмкинлеге булды. Шулай ук Казан шәһәрендә татар мәктәп гимназияләрдә тәрбия бирү системасы белән таныштырдылар. Кремль буенча экскурсия уздырдылар. Гөләсгар Камал театрында Ркаил Зәйдуллинның «Үлеп яратты» спектаклен карадылар һәм Сөембикә журналының 100 еллыгына багышланган тантаналы кичәсендә катнаштылар. Чара турында алдагы көннәрдә тулы рәвештә репортажлар да безнең сайтта карарга мөмкин булыр. Сезгә әзерләгән репортаж белән Дуслык сайты администраторы Гөлфия Кәримова.